Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Barcha maqtavga, hamd ham sanaga, alamlarning Rabbisi, xo'jasi ham tarbiyachisi Allah Rabbimiz gina loyiqli. Shahadat ketiram, Allah'tan başqa ibadatga loyiqli haq ilahi yo'q. Ham Muhammad Abdullah oğlu aның соңғы илшisi һәм пәйгамбәре. Хөрмәтле кардәшләрем, сезнең белән Аллаһ Тәгаләгә якынаю кагыйдәләрен дәвам итәбез. Һәм бүгенге кагыйдәбез булыр: бүгенге көнеңне кайгырт. Бүгенге көнеңне кайгырт. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне бу дөньяга бар кылды. Һәм ни өчен яшәүебезне Коръән китабында әйтеп куйды. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Мин җин һәм кешеләрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бар кылдым. Бу аяттан без аңлыйбыз: Адам баласының бу дөньяда яшәүенең максаты ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Гыйбадәт кылу ул үзеңне кыл булып, үзеңнең кыллыгыңны тану, Аллаһ Тәгаләгә буйсыну, Аллаһ кушканнарны үтәү, Аллаһ тыйганнардан тыелу. Һәм Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә үз киң рәхмәте белән шушы гыйбадәтләрне, безнең өстебезгә йөкләгән бурычларны без күтәрә алырлык кылды. Безгә алар артык авырлык китерми. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә теләсә, ул авырайтыр иде. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ. Дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Әгәр дә Аллаһ теләсә, ул сезне авыр хәлгә куяр иде. Динне безгә күтәрә алмаслык ясар иде. Ләкин икенче аятта Аллаһ әйтә: "Юриду Аллаһу бикумул юсра, ва ла юриду бикумул усра." Аллаһ сезгә җиңеллеген тели, ул сезгә авырлык теләми. Юриду Аллаһу ан юхаффифа анкум ва хулиқал инсану даифа. Аллаһ Раббыгыз сезгә җиңеләйтергә тели. Дөреслекдә бит кеше зәгыйф, мискин, хәлсез хәлдә бар кылынган диде. Һәм шушы җиңеллекләрнең берсе Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә бездән киләчәк өчен сорамый. Киләчәк, иртәгәсе көн өчен, куелган максатларга ирештеңме, юкмы дигән өчен, ягъни киләчәк өчен сорау юк. Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә сорый бары тик бүгенге көнне, эшләнгән эшнең өчен генә сорый. Әмма дә ләкин күп кенә кеше үзләренең тормышларын киләчәккә карап уздыра. Киләчәк турында уйлый. Әле булмаган авырлыклар белән башларын вата. Аларны шишергә тырыша, кайгыра, күңел тынычлыгын тапмый. Иртәгә нәрсә эшләрмен? Бер атнадан соң нәрсә эшләрмен? Кайдан акча алырмын? Кайдан кәсеп итермен? Ничек үземне тәэмин итермен? Ничек гаиләмне тәэмин итермен? Яисә кайбер эшләрне калдыра киләчәккә, иртәгә эшләрмен, олайга эшләрмен, пенсияга чыккач эшләрмен, һәм шулай итеп калдыра, кичектерә. Һәм карасак, гомумән, адәм баласы күпчелекләре бүгенге көн белән яшәмиләр. Бүгенге көннең кадерен белми, киләчәккә карый, киләчәкне кайгырта, әле булмаган нәрсәләр турында уйлана, һәм шулар белән вакытын уздыра. Әмма дә ләкин мөселман кеше, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән кеше, ул аңлый: иртәгәсе көн килмәскә мөмкин. Иртәгәсе көн килмәскә мөмкин. Димәк, бүгенге көннең кадерен белергә кирәк. Аны тулысынча файдасы белән уздырырга тырышырга кирәк. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: وَلَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَلَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Бер генә дә кеше
иртәгә нәрсә эшләячәген белми. Һәм бер генә дә кеше үзенең нинди җирлектә вафат булачагын, бу дөньядан китәчәген беркем дә белми. Хакыйкатьтә тормышыбыз кыска. Юкка гына Абдулла ибн Умар исемле бөек сахаба әйтте: әгәр дә син уянгансың икән, кич җиткәнен көтмә. Һәм йокларга ятканда син иртәнгесен көтмә дигән. Нәрсә дигән сүз бу? Ягъни син әгәр дә иртән тордың икән, сәламәт хәлеңдә, әлхәмдүлилләһ, синең изге гамәлләр кылырга, гамәл гыйбадәтләр эшләргә, кешеләргә файда китерергә мөмкинчелегең бар. Син шушы мөмкинчелекне файдалан. Аллаһ Тәгаләгә якынайыр өчен. Һәм аны калдырма кичкә кадәр. Иртәгәгә генә дими ул, хәтта кичкә дә калдырма, хәзер иртән эшләнә алган эшне. Һәм киресенчә, кич белән әгәр дә син йокларга ятасың икән, син өметләнмә, иртәгә уянырмын дип. Ягъни син йоклар алдыннан эшләреңне бетереп ят. Йоклар алдыннан үлергә әзер булып ят. Ягъни гөнаһларыңнан чистарынып, тәүбә кылып, Аллаһ Тәгаләгә дугаларыңны кылып йокларга ятасың икән, иртәгә уяначакмын дип өметләнмә. Бүгенге көнне тулысынча файдалан дигән сүз. Тормышыбыз, адәм баласының тормышы гомумән ул юл кебек. Шуңа да галимнәрнең берсе әйтә: кеше бу дөньяга аяк басу белән аның Аллаһ Раббысына карата, Аллаһ Раббысына таба сәфәре, юлы башлана. Ләкин ул юлның ахыры кайчан булачак икәнлеге билгеле түгел. Без белмибез кайчан юлыбыз тукталачак. Һәм ул юл өлешләрдән, адымнардан тора. Шушы юлда кеше баса да һәм бара, атлый бара. Һәм ул адымнары ул аның көннәре ди. Көннәре һәм төннәре. Шушы адымнары бетү белән аның гомере дә тукталачак. Ләкин без әйтәбез, белмибез кайчан тукталачагын. Кайсы адым соңгы икәнлеген кеше белми. Шуңа да, әгәр дә моны аңласак, без үз адымнарыбызны ихтибарлы басар идек. Аяк астында нәрсә икәнлеген карап, кая барачагымны ихтибарда тотып, ипләп, каты итеп, аякларыбызны куер идек. Әмма дә ләкин кызганычка каршы адәм баласы моны аңламый, моның турында уйланмый. Гомеребез кыска. Һәм гомеребез узып китәчәк. Ләкин кыска булуына карамастан, бу гомеребез, бу дөньяда яшәүебезнең тәэсире, өлеше кешенең башка гомеренең башка өлешләренә караганда иң өстен, иң әһәмиятле. Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә безгә бәян итте һәм хәбәр бирде кешенең тормышы 3 өлештән торуы турында. Бакара сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Кайфа такфуруна биллаһи ва кунтум амватан фахьякум, thumma yumitukum, thumma yuhyikum, thumma ilayhi turja'un." Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ничек сез Аллаһка ышанмыйсыз? Бит сез үлгән идегез. Сез юк идегез, тере түгел идегез. Һәм ул сезне терелтте, жан бирде, тормыш бирде." Менә шуннан башлана кешенең беренче тормыш өлеше, этап. Туды, бу дөньяга килде. Аннары Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? "Thumma yumitukum", аннары ул сезне хәлак итә, сезнең җаныгызны ала. Бу дөньядан китәчәксез, берегездән мәңге түгел. "Thumma yumitukum", ягъни үлем һәрберегезгә киләчәк. Тудың бу дөньяда, димәк син үләчәксең ниндидер бер көнне. 60-70 ел яшисеңме? Орташа алыйк. Кемдер аңа да җитми, кемдер яшь вакытында китә, кемдер сабый вакытында китә. Беребез дә белми.
Шушы тормыш 60-70 ел уртача булды, кеше үлде. Thumma yumitukum, сез үлдегез. Үлгәннән соң бара безнең кабер тормышы, барзах тормышы. Ул кабер тормышы дәвам итә, кеше үлде, каберендә ята, каберендә ул җавап тота үзенең кылган гамәлләре өчен, кылган гынахлары өчен. Һәм аннан соң күпмедер ел узганнан соң thumma yuhyikum, Аллаһ Тәгалә сезне тагын терелтә. Ягъни кеше туды, үлде, каберендә ята, барзах тормышында, аннары яңадан ул терелә. Һәм башлана терелгәннән соң кешенең 3нче этап, 3нче өлеше тормышының ул ахират тормышы дип атала. Ягъни безнең бу дөнья, безнең тормышыбыз 3 өлеш. Бу дөнья, аннары үлгәннән соңгы барзах тормышы, һәм аннан соң барзах тормышыннан соң була ахират. Ул кеше яңадан терелә, үледән баса, үз тәненә кайта, шуннан соң башлана ахират тормышы. 3 өлешнең иң кыскасы бу дөнья. Ләкин бу дөнья кыска булуыннан, кичкенә генә булуына карамастан, ул киләчәк тормышка тәэсир итә. Ничек син бу дөньяда яшәдең, шуннан тора синең киләчәк тормышың. Ә киләчәк тормыш ул 60-70 ел түгел, 1000 генә дә ел түгел, 100 мең дә ел түгел. Халидина фиха абада. Алар анда мәңге булырлар дип әйтә Аллаһ. Киләчәк тормыш ул мәңге, бесконечный. Бетмәс бер кашанда. Анда үлем дә юк, анда шир дә юк, анда хәлак булу да юк, котылу да юк. Ул тормыш ул мәңгелек. Бер кайда китә алмыйсың. Һәм шушы тормыш өлешләрен, этапларын аңласак, җәмәгать, бу дөньяда һәрбер көнебезнең кадерен белә башларбыз. Чөнки шушы көнебездән, шушы көндә эшләгән гамәлләребездән тора безнең киләчәк мәңге тормышыбыз. Ә мәңгелек ул, җәмәгать, мәңгелек каршында бу дөнья тормышы бер нәрсә түгел. Шуңа да кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына кешеләр кайткач, кешеләрдән сораячаклар: бу дөньяда күпме яшәдегез? Алар әйтәчәкләр: без монда күз йомып алганчы кадәр, күз йомып алганчы вакыт уздырдык. Ягъни менә ул нәрсә. Бу дөнья ул күз йомып алу кебек кенә. Ахират тормышы каршында. Шуңа да һәрбер кеше, һәрбер акыл иясе, һәрбер мөселман шушы мәгънәне аңлап, шушы аятларга кулак салып, күңел биреп, үзе өстендә эшләргә тиешле. Һәм бүгенге көнне үк, бүгеннән үк башлап, үзе өстендә эшләргә тырышырга тиешле. Кичексез калдырырга ярамый иртәгәгә, бер атнага, айга, елга, картлыкка, пенсияга бүген эшли ала торган эшләреңне. Намаз укымыйсың икән, бас намазга. Укы намазыңны. Картлык сиңа килмәскә дә мөмкин. Ураза тотмыйсың икән, уразаңны тот. Ниндидер зәкәтләрең бирелмәгән булса икән, шундук чыгар. Еллар буе җыелган зәкәт садакаларыңны чыгар. Мөмкинчелең була торып, хаҗга бармыйсың икән, хаҗга бар. Ягъни бүгенге көндә нинди форсатлар бар, адәм баласы шуны кулланырга тиеш, чөнки иртәгәсе көн килмәскә мөмкин. Аллаһның рәхмәте белән без Рамазан аеның соңгы 10 көненә кердек. 10 көненә, һәм бу 10 көндә безнең иң хәерле төн бар, Кадер кичәсе, Кадер төне. Ул көн, ул төн 1000 айдан да хәерлерәк дип әйтте Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә. Лейлатул Кадри хайрун мин альфи шаһр. Кадер кичәсе ул 1000 айдан да хәерлерәк. Бу кичәне кем намазда булып, Аллаһ Тәгаләгә өметләнеп, гөнаһлары кичерелүен
сорап уздырган булса, аңа моңа кадәр булган бүтән гөнаһлары кичерелер дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Гомер үтә, вакыт уза, көн үтә, ул көнне уздырырга мөмкин дөнья куып, ул көнне уздырырга мөмкин телевизор, компьютер, телефон каршында. Ул барыбер үтәчәк. Барыбер көн узып китә. Ләкин шушы көн ахырында син нәрсә белән йокларга ятасың? Нәрсә син эшләдең бүген? Ничек син Аллаһ Раббыңа якынайдың? Бурычларыңны нинди дәрәҗәдә үтәдең? Гөнаһларыңнан чистарындыңмы? Шуның турында уйлан. Гомар ибн аль-Хаттаб, бөек сахаба әйтте: "Хасибу анфусакум qabla an tuhasabу." Үз-үзегезгә бәя бирегез, сезгә бәя бирелгәнче. Бу дөньяда без үз-үзебезгә бәя бирә алабыз, хисап кыла алабыз. Үзебезнең гамәлләребезгә, эшләгән эшләребезгә, сезгә бәя бирелгәнче. Инде кешегә бәя биреләчәк ахирәттә, кыямәт көнендә эшләгән гамәлләренә карата. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.